Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. БСИда юл участогын 12 метрга кадәр киңәйтәчәкләр. Шулай Тынычлык проспектында да капиталь төзекләндерү дәвам итә. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Шәһәр наркология диспансерында капиталь ремонт төгәлләнде. Беренче этапта амбулатор поликлиника бүлеге яңартылды. Бу хакта Римма Султанова. Маникюр матур гына түгел, куркыныч та ни өчен останы сайлаганда игътибарлы булырга кирәк, Гүзәл Габдуллина ачыклады. БСИ районында юлны 12 метр тирәсе киңәйтәчәкләр. Чаллыда сәнәгать зонасында төзекләндерү эшләре башланды. Шул ук вакытта кызу темплар белән Тынычлык проспектында да ремонт дәвам итә. Юлчылар инде асфальтның өске-өслеген сала башлады. Тынычлык проспектыннан тыш Ярчаллы проспектын, Муса Җәлил урамын һәм Әлмәт трактын яңартачаклар. Ләйсән Ханова дәвам итә. Көннәр генә үсе тормый, Тынычлык проспектында да кызу эш кайный. Абдулла Алиш урамы ягыннан асфальтның өске өлешен сала башлаганнар. Техника шактый, юлчылар тәүлек әйләнәсе эшли. Также проводятся работы по замене монолитного бортового камня, обустройство проспекта, это устройство перильного секционного ограждения, установка дорожных знаков и приведение нормативного состояния тротуаров с переустройством. Пединститут районындагы күпердә дә юлны ремонтлауга әзерлек башланган. Бирдә бордюрларны алалар. Киләсе атнада юлны фрезерлау һәм асфальтны яңарту эшенә керешәчәкләр. Бу вакытта бөкеләрдән котылып булмый. Автомобильчеләр урау юллардан йөрү мөмкинлеге турында онытмасын иде ди юлчылар. Шулда шулай ук сәнәгать зонасында да төзекләндерү эшләре башланды. Хәзер эшчеләр Иске Сарман урамында эшлиләр. БСИ зонасында километр ярым урында участокларны киңәйтү көтелә. Бирдә РБР 16 компаниясы эшли. Һәр юнәлештә берәр полоса өстәләчәк. Юлны киңәйтү күптән кирәк иде ди шәһәрдәшләр. Очень хорошо, проблемный участок был. Ждали давно. Ждали давно, да. Наконец-то. Наконец-то. Һәр елны көчле яңгырлар явып, БСИ районында юлларны су баса иде. Бүген көндә Бирдә су куюлары булдыру эше дә башланды. Насос станциясын узган ел ясаганнар иде. Төзекләндерү эшләре республика программасы нигезендә алып барыла. Эшләрне көзгә төгәлләргә тиешләр. Ләйсән Ханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Шәһәр наркология диспансерында капиталь ремонт төгәлләнде. Республика программасы буенча поликлиника һәм возвращение тернәкләндерү үзәгенең амбулатория бүлеге тулысынча яңартылды. Ремонт эшләренә 90 миллион сумнан артык акча тотылган. Табиблар әйтүенчә, капиталь ремонт үткәрелгәннән соң дәвалауның нәтиҗәсе яхшырачак. Яңартылган наркодиспансерны хәбәрчебез карап кайтты. Наркология диспансер 1974 елда ачылган. 45 ел эчендә бер тапкырда капиталь ремонт булмаган. Хәзер амбулатория поликлиника бүлеген танырлык түгел. Барлык табиб кабинетлары, процедура, хезмәт бүлмәләре өр-яңадан ясалган. Якты, матур, медицина җиһазлары да яңа. Бүгенге көндә шәһәр наркология диспансерында 8000 га якын кеше исәптә тора. Шуларга безнең диспансерда барлык мөмкинлекләр дә булдырылды. Бүгенге көндә якты, матур зданияларда безнең хезмәткәрләр хезмәт итәләр. Диспансерда дәваланганнан соң пациентлар реабилитация узалар. Курс 35 көннән 90 көнгә кадәр дәвам итәргә мөмкин. Возвращение тернәкләндерү үзәге аерым бинада урнашкан. Монда амбулатория бүлегендә спорт һәм тренажер заллары, ашханәгә ремонт ясаганнар. Инвалидларга уңайлы булсын өчен ишек яңакларын да киңәйткәннәр. Реабилитационный центр яктарды, чистарды. Хәзер пациентлар монда киләләр лечениягә бик шотланып. Әлегә наркодиспансерның стационар бүлекләрендә капиталь ремонт үткәрелмәгән. Медперсонал әйтүенчә, бу эш алдагы елның республика капиталь ремонт программасына керергә тиеш. Римма Султанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Подъезда тәрәзә рамнарын ваталар, ишек кырыйларын җимерәләр, рәсемнәр ясыйлар, пычраталар. Әмма бу юлы кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшләр түгел, идарә итүче оешма зарланды. ГЭС бистәсендәге 8/3 йортында 4 ел элек ремонт ясалган, әмма хәзер аның эзе дә күренми. Янәдән төзекләндерүгә акча юк. Биредә яшәүчеләр идарә итүче оешмага 9 миллион сум тиеш. Тулырак Гүзәл Габдуллина сюжетында. Әйләнә тирәдә чүп-чар, стеналарда рәсемнәр, тәрәзә төпләре өлешчә ватылган. Подъезддан балконга чыгу ишеген һәм тәрәзәләрен кабат алмаштырырга кирәк. Жилкомсервис идарәче компаниясында бу йортта бүлмәләрнең яртысыннан артыгын фатир арендалап торучылар биледиләр. Хуҗалар бернинди салым түләми һәм шулай ук коммуналчылар алдында да бурыч җыя. Фатир арендалап торучылар белән күршелек даими яшәүчеләрен дә канәгатьләндерми. Киләм суага крамбуксы алам да тагын ремонтлатып китәм. Инде хәзер менә душка кирерлек түгел, көйен алмыйм. 20 ничә елдан бирле монда торам.
Үзем ремонт ясадым шынарга. Белгечләр санап чыгарган краннан секунд сайын бер тамчы су тамса, ай буена 5 кубометр җыела. Гомуми аш бүлмәләрендә краннардан су челтерәп ага. Бу чыгымнарны бүлмә хуҗаларына каплыйсы була. Су безнең монда иң зур. Где-то 50-60%. Менә без сезнең белән кердек. Ана шулай краннар агып тора. Хотеларга әйтәсең, менә мин монда уже 2 мәртәбә булдым бу атнада. Күнсенә дә әйттем. Әгәр дә сез менә буларны yapmasanız, bitirmeseniz, remontlamazsanız, o vakitte полностью sizin sunu yapabızdır. Kulaklarına delmeyler. Кайбер очракларда берничә квадрат метр өчен түләү бер бүлмәле фатирныкы хәтле килә. Сәбәбе исәпләү приборлары булмауда. Нәтиҗәдә йортта яшәүчеләрнең бурычлары 9 миллион сумга җиткән. Быел 8-3 йортында ремонт бары бер булачак. Инде диварларны буярга әзерли башлаганнар. Барлык эшләрне дә көзгә тәмамларга тиешләр. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тире венерология диспансерында тырнак авыруына зорланып килүчеләр саны арткан. Пациентлар арасында хатын-кызлар да, иратлар да, балалар да бар. Табиблар сүзләренә караганда, соңгы вакытта инфекцияны маникюр салоннарда эләктерәләр. Нәрсә ул онихомикоз, маникюр остасына барганда нәрсәгә игътибар итәргә безнең сюжетта. Көн сайын белгечләргә ярдәм сорап унлап кеше мөрәҗәгать итә. Чаллылар тырнакның төсе үзгәрүгә һәм торышын назарланалар. Иммун система зәгыйфләнгәч, гөмбәләр арта башлый. Зарарлану барлыкка килә дип аңлата табиб. Гөмбә инфекциясын дәвалау катлаулы, әмма махсус аппарат ярдәмендә процедураны җиңеләйтергә һәм тизләтергә мөмкин. Белгечләр сүзләренә караганда, соңгы вакытта маникюр салоныннан соң табибларга мөрәҗәгать итү очраклары ешайган. Заражение происходит, как правило, в местах общественного пользования. Это бани, сауны, бассейны. Сегодня появилась тенденция, то есть участились случаи онихомикозов после посещения маникюрных и педикюрных салонов. На сегодняшний день медицина, конечно, не стоит на месте. И у нас есть методы современного лечения для того, чтобы сокращать курсы лечения онихомикозов. Стерильләштерелмәгән кораллардан гөмбә авыруы гына түгел, гепатит яки ВИЧ та йоктырырга мөмкин ди тәҗрибәле оста Венера Әхмәдишина. Шуңа күрә эш урынын һәм инструментларын әзерләүгә җаваплы карый. После каждого клиента все инструменты мы погружаем в ультразвуковую ванну специальным дезраствором. Все это там минут 15 у нас держится. Затем мы все это промываем водой тщательно, сушим. Затем все погружаем в отдельный краб-пакет на каждого клиента и в сухожар при 180 градусах в течение 60 минут. Оста әйтүенчә, соңгы вакытта клиентлар да таләпчәнрәк эш урынына коралларга зур игътибар бирәләр. Шулай да тырнак пластинасы төсен үзгәртсә яки ярыла башласа, белгечләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Авыруны башлангыч чорда дәвалау җиңелрәк. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 31 май көнне сәхәр 1:05 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 1 минутта башлана. Традицион рәвештә нәкъ менә шушы изге айда республика мөселманнары мохтаҗларга ярдәм күрсәтүдә аеруча активлык күрсәтә. Чөнки Рамазан ае күрсәтмәләренең берсе садака һәм закат түләү. Аз кремлеләргә һәм авыруларга карата изге гамәлләр кылган һәм юмартлык күрсәткән өчен савап бу 29 көндә күп тапкырга арттырылып языла һәм кеше Аллаһы Тәгаләгә якыная ди дин белгечләре. Тоткан уразаларыгыз, биргән садакаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Приглашаем на всероссийскую выставку питания и напитки, технологии и оборудование и на дегустационный фестиваль с 4 по 9 июня в ВЦ «Экспокама». Мастерская очков «Глазка». Профессиональный центр по ремонту очков. Пайка пластиковых оправ, титановых, металлических, а также замена флекс, шарниров, заушников и многое другое. Мастерская очков «Глазка». Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.